Дизайнерның төп максаты без әйтәбез инде ул милли булырга тиеш. Һәрбер сатып алучы аны безнең көндәлекләр һәрбер сатып алучының дусты булырга тиеш. Алар аның җылылыгын тоярга тиешләр һәм аларның язу телекләре артырга тиеш бу көндәлектә. Ичендә безнең һәрберсендә дә гыйбрәтле сүзләр язылган. Мәсәлән, дөньябызда язны күрер өчен дә яшәргә ярый. Бу безнең Мөхәммәд Мәгдиевнең фронтовиклар әсәреннән. Төп максат безнең барыбер милләтебезне, телебезне саклап калуда ниндидер кичкенә генә булса да өлеш кертү теләге инде. Әмма сезнең көндәлекләрегез белән шәһәребез кунаклары кызыксынамы? Кызыксыналар, безнең көндәлекләрне бүләк итеп алырга яраталар, чит илләргә яраталар бирү җибәрергә. США, Англия, Австралия, Германия, төп күп илләрдә безнең көндәлекләр. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көннәр теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Соңгы елларда милли киемнәр кию, милли бизәнү әйберләре тагу гадәти тормышка үтеп керде. Алай гына да түгел әле, милли тематика бүгенге көндә модада һәм аны һәр нәрсәдә очратырга мөмкин. Чыннан да безнең үзебезнең Татарстанда туып үсүче һәм эшләп килүче дизайнерларыбыз бик күп. Һәм алар нәрсә генә ясамый. Шуларның берсе бүген бездә кунакта. Ул да булса милли көндәлекләр авторы Әлфия Халиуллина. Хәерле көннәр, исәнмесез? Хәерле көннәр, исәнмесез? Сезне күрүебезгә без ихлас шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Ничек хәлләрегез, ничек килеп җиттегез безгә? Аллага шөкер, әйбәт кенә. Көннәр матур да. Менә сез бүгенге көндә берсеннән-берсе матур, купшы, зәвыклы көндәлекләр өстендә эшлисез. Татар телендәге милли көндәлекләр нәшер итү идеясе ничек барлыкка килде? Без гаиләдә 4 кеше. Һәм һәрберебездә көндәлекләр бар. Һәрберебез язабыз, әти дә әйтә безгә, эшегезне язып куегыз, язган эш, эшләнгән эш. Чынлыкта да шулай. Язып куясың икән, ул барбер үтәлә. Шулай уйлап торганда, 15нче елның җәйләре иде бу. Нишләп татар телендә көндәлекләр юк? Инглиз телендә бар, табырга була, рус телендә бар, ә үзебезнең туган телебездә көндәлекләр юк. Шул идея белән янып киттек, татар телендә көндәлекләр нәшер итү идеясе белән бөтенебез бергә. Башта спонсорлар эзләп карадык, аннан соң инде күпләп сатучылар, барбер чыгымнар кирәк бит, күпләп сатып алучылар булмасмы дип. Ләкин берсен дә таба алмагач, бу безнең теләгебез бары тик идея рәвешендә генә калмасын дип, без үзебез тотынырга булдык. Бары тик үзеңә генә ышанып була бу дөньяда. Шулай итеп, 2015 елның декабрында без беренче көндәлекләребезне кулга алдык. Аңлатып бетерерлек түгел, ничек ул синең идея рәвешеннән шын әйбер булганын, нинди хисләр кичергәнен дә әйтеп булмый. Һәм чыннан да миңа калса бик уңышлы, бик матур көндәлекләр килеп чыккан. Менә әгәр дә инде тышлыкларына игътибар итсәк тә, монда инде үзебезнең милли орнаментларыбыз төшерелгән. Каравы да шундый рәхәт. Әйдәгез, татар орнаментларының килеп чыгышы турында сюжет карап үтик, аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Игътибар экранга. Татар халкының борынгы һәм колоритлы мәдәнияте бар. Милләтнең көн күреше, шатлык кайгылары, кичергән сугышлары, тормыш рәвеше, ышанулары халык иҗатында чагылыш тапмый калуы мөмкин хәл түгел. Татарның тарихы да үзендә әллә ничә йөз елны берләштерә бит. Аннары тормыш рәвеше һәм дөньяны күзаллавы белән безнең милләт янәшә гомер кичерүче башка халыклардан аерылып тора. Әллә шуңадырмы татарларның кием-салым, көндәлек кирәк-яраклары, йортлар бизәү өчен кулланыла торган орнаменты бик тә үзенчәлекле һәм кабатланмас. Нигездә, татар милли орнаментында борынгы игенчелекнең ачык чагылышы күренә. Әмма осталарның эшләрен игътибар белән өйрәнсәк, бизәкләрдә татар халкының ата-бабалары шөгыльләнгән терлекчелек культурасының да йогынтысы сизелә. Галимнәр татар орнаментларын 3 төргә – зооморф, геометрик һәм чәчәк үсемлекләргә бүлгән. Төшерелгән рәсемнәрнең калын контур белән тәмамлануы татар орнаментын башка милләтләрдән аерып тора. Бизәкләрне осталар элек-электән төрле өлкәләрдә кулланалар. Агач эшләмәләргә төшерәләр, кулъяулык, сөлге кырыйларны чигәләр, капка, тәрәзәләрне бизиләр. Гадәти тормышта чәчәкле бизәкләр аеруча да киң таралган. Иҗат өчен кулланыла торган чәчәк үсемлек мотивларында дала, болын һәм бакча юнәлешләре бар. Останың кайда яшәүенә яки остаханәнең кайда урнашуына карап, теге яки бу татар бизәкләре үзгәреш алган. Мәсәлән, далада яшәүче татарлар күбрәк мәк, ләлә, канәфер чәчәкләре белән бизәгән. Болынлы урыннарга урнашканнары кыңгырау, ромашка, гөлҗимеш сурәтеннән файдаланган.
Шәһәрдә яшәүче татарлар күбрәк бакча гөлләрен яраткан. Роза, астра, хризантемаларны ясаган. Билгеле булганча, ләлә белән канафер чәчәге татар орнаментларында төп бизәк булып санала. Зооморф бизәкләр төшерүне ислам дине тыя. Аның кануннары буенча өйдә хайван рәсемнәре булырга тиеш түгел. Шуңа да татар осталарының күбесе мал туар ясауны туктата. Туктатмаганнары аны геометрик фигуралар белән чуарлый, хайван төшерелгән аңлашылмаслык итә. Геометрик элементлар айрым бизәк булып саналмый. Тулы картины барлыкка килсен өчен ярдәмче буларак хезмәт куя. Төп бизәк ләлә чәчәгенә айрым игътибар биреп узыйк. Өч таҗлы ләлә сыйфатында ул Татарстан гербында да урын алган. Баксаң, ләлә чәчкәсен татар халкы ислам дине белән дә бәйли икән. Чөнки ул Аллаһ исеме белән тыгыз бәйләнештә. Бүгенге яшьләребез татарның борынгы мәдәниятенә шул исәптән бизәк орнаментларына да битараф түгел. Бу яхшы фал. Чөнки үткән онытмаган милләтнең киләчәге бар. Студиябезнең бүгенге гүзәл кунагы да милләтебез хәзинәләрен мәңгеләштерүдә үзенең зур өлешен кертә. Аңа бары уңышлар гына теләп калыйк. Әлеге теләкләргә кушылып, Әлфия, алга дип кенә теләп куясы килә. Әлфия, менә шуннан да көндәлекләрнең тышлыгы турында сөйләшүебезне дәвам итеп, тышлыкларның дизайнын үзегез уйлап чыгарасызмы? Аның өстендә үзегез эшлисезме? Тышлыкларның дизайн безнең дизайнер эшли. Дизайнерның төп максаты без әйтәбез инде ул милли булырга тиеш. Һәрбер сатып алучы аны безнең көндәлекләр һәрбер сатып алучының дусты булырга тиеш. Алар аның җылылыгын тоярга тиешләр һәм аларның язу телекләре артырга тиеш бу көндәлектә. Дизайнерга безгә берничә төрле вариантлар тәкъдим итә. Ул вариантларны без халык белән дә киңәшеп, үзебезгә дә кайсы якынрак шулай итеп сайлап, андары инде бастырырга бирәбез. Ул безнең милли дә булырга тиеш, барбер хәзерге вакытта современный дип әйтәләр устында. Шул якка да директ тартыш булырга тиеш. Хәзерге яшьләр яратып алсын өчен. Әлбәттә. Оннан соң инде әлеге көндәлекләрнең эчке ягы турында да сөйләшеп үтәсе килә. Белүемчә инде монда төрле шәхесләребезнең асыл фикерләре дә, әсәрләрдән өзекләр дә, хәтта хәдисләр дә бар дип беләм. Безнең барбер тагын теге пафосны югары сүзләр булмасын. Бу көндәлекләрне туплаганда барбер ниндидер тәрбия бирү ягында карадык. Бу яктан инде үзебез дә үскәнбездер аларны туплаганда. Туплаучы булып әнием тора. Безнең күңелебезгә кайсы афоризмлар, гыйбрәтле сүзләр, шигырьләр, өзекләр якын килә икән, бу хис кичерешләрне безнең алып сатып алучылар бездә кичерсен дип без аларны инде туплыйбыз. 3 тапкыр безнең көндәлекләр чыкты. Беренче елда без анда шагыйрьләрне, туган көннәре булган көннәрне аларны куйдык, аларның афоризмларын, сынамышлар да бар иде, хәдисләр белән дә байыттык. Аннан соң инде икенче көндәлектә безнең өзекләр, әсәрләрдән өзекләр, шул әсәрләрне укыганнан соң безнең сатып алучыларыбыз әсәрне тулысынча укысын дигән теләк иде безнең. Шигырьләр шулай ук тупланган иде. Быел инде шулай ук гыйбрәтле сүзләр, хәдисләрне калдырдык. Аларны безне яратып алалар. Беренче елда без инде рус телендә әйткәнчә датированный булса, бу хатаны төзәтеп, бу хәзер калган икесен инде без көннәрне язмадык. Чөнки беренче елда ул сатылып бетмәсә, аннан соң инде кешегә кирәк булмавы мөмкин. Булай инде без аны ел үткәч тә сата алабыз әле. Бу шуннан да бит инде милләтебез өчен дә бик кирәклеш. Әйтик, мәсәлән, әлеге битенә игътибар итсәк, монда инде безнең Зифа Кадырова тарафыннан әйтелгән сүзләр, бу аның ялгышмасам спектакльнәндер, бит. Анда без инде үзебезнең кайсыбыз менә теге спектакльләр караганда, әсәрләр укыганда бар күңелеңгә тиеп китә бит, ниндидер бер җөмләсе генә. Илһамланып. Шул җөмләләрен алып куябыз инде. Шуннан соң халык та укысын, күрсен дигәндәй теләктә. Бу көндәлек турында аерым сөйләп китәсем килә. Бу безнең тышлыгы кулдан эшләнгән. Мастер безнең төртекләр белән шигеп эшли әйтсәк тә була. Кайберәүләр уйлар шиккән дип тә бу көндөлекне мәрҗәннәр белән кул белән эшләнелә. Аеруча уңайлы инде бу безнең хатын-кызлар өчен матур. Миңа калса, әлеге көндөлекләр һәркемнең күңеленә хуш килердәй. Мосы кичкенәрәк форматта булса, алар сумкада йөртергә яраталар безне. Мосын инде өстәлендә матур итеп бизәк булып торырга торачак. Монысы бигрәк тә җәйкене уңайлы. Сумкаларга салып йөрергә. Эчендә күрсәтәсем килә минем. Эчендә безнең һәрберсендә дә гыйбрәтле сүзләр язылган. Мәсәлән, дөньябызда язны күрер өчен дә яшәргә ярый. Бу безнең Мөхәммәд Мәгдиевнең Фронтовиклар әсәреннән. Менә бу сүзне, бу җөмләне укыгач та миңа калса, безнең көндөлекне сатып алучыларыбыз бу әсәрне укырга, омтылырга тиешләр. Шулай инде безнең алдында да һәрбер көндәлек шикелле анда юллама бар. Һәрбер безнең көндөлекне алгач та нәрсә икәнен аңлатып китергә дигәндәй. Барсы да татар телендә үзебез яратканча дип әйтергә кирәк. Менә бит бүгенге көндә беркем өчен дә сер түгел, барлык мәгълүмат күбесенчә инде телефоннарыбызда саклана. Әлеге күзлектән чыгып карасак, көндөлекләрне куллану хәзерге вакытта кешегә кирәк микән?
кирәк. Актуальлыгын җуймадымы? Актуальлыгын җуймады. Яшьләр бик каты кызыксыналар, шунсы сөендерә. Бер уйласам, безнең яшьләр бар телефонда гына утыра шикелле. Ләкин теге эшлекле яшьләр безнең көндәлекләрне алып, анда теркәп баралар. Шунсы кызык әле теге эшләмәгән, бала карау белән шөгыльләнгән апалар да көндәлекләрне алып, тышлы гына кызыгып алучылар да бар инде, алып, анда балаларның эшләгәннәрен язалар һәм балалар үскәч аны бүләк итербез дип саклыйлар. Бу сөендерә безне. Менә бит нинди вазифаны да үти икән. Һәр кеше үзе таба, ничек итеп кулланырга безнең көндәлекләрне. Шулай да ОФКка әйләнеп карасак, сезнең эшегезне кабатлаучылар күренәме? Көндәшләр бармы? Көндәшләр, нәкъ безнең шикелле эшләүчеләр юк дип әйтербез. Ниндидер өлеше генә бардыр. Бу безнең барбыр чыгымлы эш, бик күп көч таләп итә торган эш. Әгәр дә монда ниндидер чыгым алырга дип эшләсәң, әлбәттә бу эшне башкарып та чыкмаска мөмкинсең. Бу безнең инде төп максат безнең барбыр милләтебезне, телебезне саклап калуда ниндидер кичкенә генә булса да өлеш кертү теләге инде. Һәм безнең күптәнге теләк, идея, шуны чынга ашыру. Шундай кызыклы да түгел, кызганыштыр инде. Шундай хәлләр булды. Беренче елны чыгарганда безнең типографиягә шалтыратып, без кайда чыгарабыз, шул типографиягә шалтыратып, безгә шул көндәлекне, без шундый юкны чыгарып бирегез әле дигән кешеләр булды. Алар безнең урлап эшләмәкче булучылар бар иде. Ансы менә кызганыч. Ансы әзрәк кәефне кырды, ләкин нишәтәсен бу дөнья шундый дип әйткәндәй. Шулай да үз-үзегезне җыеп, алга таба иҗат итүегезне дәвам иттегез. Аллага шөкер. Һәр елны камилләштереп, нәрсәдер үзенчәлекләр кертеп, быел инде безнең тышлары да йомшак шикелле эшләнгән. Барыбер сатып алучыларның теләкләрен үтисез. Үтибез. Алар әйтәләр. Менә агымдагы ел бит инде Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы итеп игълан ителде. Сез дә үзегез дә әйтеп киттегез, телебезне пропагандалауда, шулай ук мәдәниятебезне үстерүдә зур өлеш кертәсез. Ничек уйлыйсыз, телебезне тагын ничек саклап калып була һәм телгә карата кызыксынуны ничек арттырырга? Кызыксынуны шушылай менә без иткән шикелле, шундый кичкенә генә адымнар белән генә үстереп булса дип уйлыйм мин. Теге өйрәнегез телне дип кенә аны өйрәнеп булмыйдыр. Ул алай гына бара торган эш түгел. Кемдер шулай итеп шигырь укыса мәсәлән, кемдер аны Instagram битендә дә ниндидер афоризмны матур итеп куйса, шулай итеп безнең телебезгә мәхәббәт, милләтебезгә мәхәббәт үткәргә буладыр. Әмма сезнең көндәлекләрегез белән шәһәребез кунаклары кызыксынамы? Кызыксыналар, безнең көндәлекләрне бүләк итеп алырга яраталар, чит илләргә яраталар биреп җибәрергә. США, Англия, Австралия, Германия, күп илләрдә безнең көндәлекләр, аны күбесенчә бүләк итеп алып китәләр. Телне белмәүчеләр дә, аз-маз гына телне белүчеләр була, кунаклар инде ул безнең туристлар, аз-маз гына телне беләләр. Башта алар сорыйлар инде, рус телендә юкмы дип. Аларны менә безнең милли орнаментларыбыз кызыксындыра, ошатып алалар. Рус телендә юк дигәннән соң алар инде алалар. Мәйтәм, татар телен өйрәнерсез, кемнәрдер аз гына беләләр дә, шул теге көнгә бер афоризм укысагыз да мәйтәм телегез камилләшер. Шулай итеп алар да сөенеп, безнең татар телебезне өйрәнергә дип көндәлекләр сатып алалар. Бу бит инде чыннан да бер карасаң истәлекле дә, шул вакытта файдалы да, матур да бүләк. Бүләк буларак та, читтән бут яшәгән безнең милләттәшләребез өчен туган ягыннан бер кичкенә генә хәбәр шикелле сәлам. Сезнең белән милли ярминкәләребез турында да сөйләшеп үтәсе килә. Һәм миңа калса, араларында иң популяры ул да булса Печән базары фестиваледер. Әлеге ярминкәләрдә нинди кул эше осталарын очратырга була? Иң яратканы, иң көтеп алганы Печән базары инде. Анда барлык танышларымны күрәсен, барсы белән аралашырга мөмкинлек бар. Анда күп дизайнерлар йыла безнең, кемнәрдер сумкалар ясаса, кемнәрдер анда читекләренә чигеп ясарга мөмкин. Төрле яңалыклар да беләсен. Аларны күреп сөенәсен. Милләтебезне алар да безнең баеталар. Һәр ел сайын күргәннәрне күреп сөенәсен, яңаларны күреп яңадан сөенәсен, яңа эшләр бар икәнен. Шулай ук илһам да алып кайтасыз. Илһам аласың, энергия алып кайтасың. Анда бит әле милли эшләр генә түгел, анда барбыр мөхит икенче, анда яшьләр бөтенесе милли киемнәрдән киләләр. Анда лекциялар бара, шул менә мөхит белән янып китәсен, һәм инде икенче елга эшләргә синең энергияң туллана. Анда ялгышмасам, үзебезнең җырлар да, биюләребез дә бар дип беләм. Менә шунсы белән аралашу бар анда менә. Ул урыны да бик яхшы, ансыннан да бик күп тора, урыны да яхшы. Менә көтеп ала торган ярминкәләрнең берсе, андыйлар юк. Ничек уйлыйсыз, бүгенге көндә менә мондый чаралар бездә җитәрлекме?
Анда юк җитә бетә дип әйтмәс идек. Менә печән базары шикелле юк. Бар ул ярминкәләр. Кайсыларындыр урыны бик дөрес түгел. Кайсыларында анда реклама җитеп бетми. Я дизайнерлар аз, я халыкны ничектер җәлеп итә белмиләр. Менә шул якны әзрәк эшләтергә кирәктер. Чөнки менә печән базары шикелле андыйлар юк. Андыйлар күбрәк булса безгә рәхәтрәк булыр иде. Безгә аралашырга урын күбрәк булыр иде. Һәм гадәттә килүче кешеләргә инде игътибар итсәк, кемнәрне күбрәк күрергә мөмкин әлеге чараларда? Туристлар күренәме? Туристлар күренә. Җәй көннәрендә әлбәттә инде безнең туристлар бик күп. Алар кызыксыналар, алар өчен икенче төрле формат дип әйтик инде. Күрә алалар безнең гореф-гадәтләребезне, безнең милләтебез белән күбрәк таныша алалар. Узган ел үтеп киткән печән базарында да анда менә теге театралаштырган мәйданчыклар бар иде. Ул менә аларга түгел, алар безгә дә кызык әле. Яшьләр бик күп киләләр. Килгән ул яшьләр әйләнеп кайталар, үзләренең дусларын алып киләләр. Шуның белән дә рәхәт. Бүгенге көндә әлеге ярминкәләрнең төп максаты нинди? Шуларның берсен инде әйтә дә киттек. Ул инде телебезне, милли бизәкләребезне пропагандалау, тагын нинди максатлары бар? Аралашу барбыр, аралашу, дизайнерларга аралашу кирәк, әйткәнемчә энергия тупларга кирәк. Алар үзләренең эшләрен тагын да камилләштерәләр. Әгәр дә андый ярминкәләр булмаса, дизайнерларга алай эшләргә рәхәт булмас иде. Барбыр үз эшенне сатырга авыр инде. Иҗат кешесенә бигрәк тә алар эшлиләр дә аны сату авыр. Әгәр дә ярминкәләрдә халык килә, синең эшең белән кызыксына, мактыйлар сине дигәндә, шуннан рәхәт булып китә, син тагын да вдохновиться итеп, илһам җыеп эшләргә тотынасың. Менә без бит инде беләбез, кием салымнар юнәлешендә эшләүче дизайнерларыбыз бар, шулай ук милли бизәнү әйберләре юнәлешендә эшләүчеләребез бар. Ничек уйлыйсыз, тагын нинди юнәлешкә безнең миллилек җитеп бетми? Тагын нәрсәгә милли төсмерләр өстәр идегез? Милли төсмерләр өстәр, бу туристлар ягында килгәндә инде барыбер безнең азык-төлек ягында менә безнең менә шушында барыгыз, шушында менә сез татар теле мөхитен тоясыз дигән кафелар җитеп бетмидер шикелле. Бар ул безнең сүздә юк. Бездә дә грузин халык ашлары күбрәк тә шикелле кай вакытта татарныкына караганда. Берничәләр бар рестораннар, кафелар, ләкин тагын да алар күбрәк булса, менә бөтен җирдә булса, тагын да әйбәтрәк булыр иде. Туристлар безнең милләтебезне түгел, безнең ашларыбыз белән дә таныша алырлар иде. Эшпишмак белән генә түк бетми бит әле безнең ашлар. Әйтик, савыт-сабаларга карасак, менә бу юнәлештә эшләп килүче милли дизайнерларыбыз бармы? Берничәләр бар. Менә безнең шикелле анда төртекләр белән ясаучы бизәкләр белән дә бар. Сүздә юк, анда брошкалар күбрәк инде савыт-сабаларга караганда. Савыт-сабалар җитеп бетми, дөрес әйтәсән, ансы күбрәк булса тагын да әйбәтрәк булыр иде. Милли юнәлештә эшләп килүче дизайнерларыбызның эшләренә күз салса, кемнәр сезне илһамландыра? Кемнәр сезнең өчен үрнәк? Үрнәк, мин бик каты яратам инде. Без барбер печән базарларында, ярминкәләрдә торганда, син кем беләндер торасың. Һәм аның эшләре белән якыннанрак танышасың, алар белән үзләре белән танышасың. Алар белән андары дус булып китәсең дигәндәй. Шунай менә без печән базарында бер елны Айгөл белән торган идек. Ул безнең сумкалар. Бу татарча кәҗүл. Юк, татарча кәҗүл түгел, бу безнең Айгөл дип генә атала, ул сумкалар иҗат итә ул безнең милли стильдә. Современный стильне милли стиль белән кушып дип әйтсәк була. Мен аларның уңайлы, матур сумкалары, алам белән танышып китеп, аның белән илһамландым мин. Ул үзе яшь кенә булуга карамастан, күп нихәтле эш алып бара, нинди матур сумкалар иҗат итә. Шулай ук инде безнең брошлар ясаучы Резида белән торганыбыз бар. Аның белән дә аның белән сөйләшү үзе бер бәйрәм, рәхәтлек бәйрәм, аның белән аннан менә энергия алып китә торган кеше үзе дә шундый. Мин дә шундый кешеләрне яратам. Мондый нәрсә тегендә кайчан гына килмә, аның төрле яңа төрлеләре чыккан була. Ул якта менә молодец, аны Үрнәк алырлык, менә аның өчен сөенәсең. Һәрбер килгән саен аның матур брошлар. Мин аларның брошларын алып үзебезнең килгән кунакларга да бирәм. Эш буенча да һәрберсенә безнең Татарстаннан матур күчтәнәч булып китсен дип. Әгәр дә инде менә киемнәр юнәлешенә игътибар итсәк, кемнәр сезнең өчен үрнәк? Кемнәрне күзәтеп барасыз? Киемнәргә килгәндә күбрәк андый теге яулыкларны бик каты яратам. Мин татар орнаменты аларын төрле-төрлеләрне аласың, бөтен киемгә дә туры китергә була. Шунсы кызык, ул теге яулыкларны әллә каян күреп алалар һәм сөенәләр. Татар милли булулары белән каян алдыгыз дип сорыйлар. Ничек дип сорарга мөмкиннәр. Аларга мәхәббәтем минем шуннан башланды. Бер ярминкәдә ул үзенең кечкенә генә яулыкларын таратып бирде.
ярминкәгә катнашучыларга, дизайнерларга. Без анда бит инде алар безгә бирәләр, сез безгә бирәләр дигәндәй, бер-беребез белән аралашабыз, шулай итеп анда бүләкләр дә бирешәбез. Шулай итеп без алар белән танышып киттек һәм бер-беребез белән аралашабыз, аларның яулыкларын мин йөртәм дигәндәй, һәм бите кеше сорый, каян алдыгыз? Киемнәргә килгәндә инде сүздә юк свитерлар, ниләр, алар бөтенесе матур, сразу күренеп тора торган. Әллә каян күренәләр һәм әллә каян әйтә милли, безнеке икәнен. Ерак җирдән танып алырга мөмкин. Татарстанда гына түгел, Татарстан чикләрендә дә безнекеләр икәнен танырга була. Менә ничек уйлыйсыз, шул киемнәргә игътибар итсәк, аларның бәяләрен арзан дип әйтеп булмый. Бу кулланучыларны куркытмый микән? Бер яктан карасан, сүздә юк, алар безнең бәяле алар. Бәяне куйганда үзең дә уйлыйсың инде, ничек кенә бәя куярга, бер яктан үзең син сатып алучы буларак карыйсың, икенче яктан үзең карыйсың дизайнер буларак. Менә шул сумкага килгәндә, киемгә килгәндә, анда күпме көч кирәк. Алар барбыр бит инде киемнәр тегүчеләр, аларның төбеше буларак бара. Безнең хобби, аларның төбеше, анда күпме хезмәт кирәк. Аны уйлап чыгарга кирәк, аны тегергә кирәк. Тегү процессы да бик авыр эш. Ярамаска мөмкин. Бер партияны тегеп алырсың, ул синең брак булып чыгарга мөмкин. Андый яклары да бар бит әле. Сүз дә юк, алар өчсез түгел. Ләкин алар сыйфатлы һәм алар торалар андыйдан. Ни кызганыч инде менә Әлфия, тапшыруыбыз үзенең ахырына якынлашып килә. Һәм тапшыруыбызны йомгаклап сезгә шундый сорау биреп үтәсем килә. Милли эшләнмәләребез тагын да популяррак булсын өчен безгә нишләргә кирәк? Тагын да популярлык булсын өчен халыкка җиткерергә кирәк инде. Күбрәк ярминкәләргә күбрәк йөрергә кирәк, печән базарларына күбрәк йөрергә кирәк. Шул реклама кирәк. Шул реклама кирәк. Шул социаль ширтәләрдә дә үзләренең эшләрен җитештерүчеләр генә түгел, калган халык та күрсәтсә, бу булыр иде. Яхшы. Әлфия, бик зур рәхмәт сезгә бүген безнең тапшыруыбызга килгәнегез өчен, кызыклы, матур, бай эчтәлекле әңгәмә өчен. Без инде сезгә әлбәттә алга таба да иҗади уңышлар, илһам чыганага телибез. Без сезнең белән горурланабыз. Һәм республикабызда сезнең кебек милли юнәлештә эшләүче дизайнерларыбыз күбрәк булсын иде дигән теләктә калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт бик зур. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.